Аиша. Исәнмесез. Син татарча беләсеңме? Әйе, мин татарча беләм. Габдулла Тукай кайчан туган? Габдулла Тукай 1886 елның 26 апрелендә Арча районы Кушлавыч авылында туган. Бик шәп, рәхмәт. Исәнме, Елена. Исәнмесез. Син Габдулла Тукайны беләсеңме? Әйе, беләм. Габдулла Тукайның нинди әсәрләрен беләсең? Исемдә калганнар автобиографик әсәр. Бик шәп, рәхмәт. Исәнме, Аиша. Исәнмесез. Син Габдулла Тукайның шигырен яттан беләсеңме? Әйе, беләм. Нинди шигырен яттан беләсең? Гали белән Кәҗә. Сөйләп кара. Безнең Гали бигрәк тату Кәҗә белән. Менә Кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны чирәм белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укый, сакалын селкетә. Бик зур рәхмәт, бик матур. Исәнме, Мишель. Исәнмесез. Син татарча беләсеңме? Мин татарча беләм. Габдулла Тукайның нинди шигырьләрен беләсең? Су анасы Шүрәле. Бик шәп, рәхмәт. Исәнме, Ранис. Исәнме. Кем ул Габдулла Тукай? Габдулла Тукай шагыйрь, язучы. Нинди әсәрләрен беләсең? Сабыйха. Бик шәп, рәхмәт. Исәнме, Радмила. Исәнме. Син Габдулла Тукайның биографиясен беләсеңме? Мин Габдулла Тукайның биографиясен беләм. Кайчан Габдулла Тукай вафат булган? Габдулла Тукай 1913 елда Казанда вафат булды. Бик шәп, рәхмәт.